Мошенниклык очраклары белән бер рәттән яңа алымнары да арта бара. Аларның һәр кайсы җиңел генә күп суммада акча эшләүгә корылган. Зәй эчке эшләр бүлегенә мөрәҗәгать итүчеләрнең чираттагысы шәһәребездә яшәүчеләр. Әлеге гражданин сүзләренчә, аның хатынын Instagram битендәге реклама кызыксындыра. Биредә аңа онлайн тест узарга тәкъдим итәләр һәм ахырда исем, фамилия, телефон номерын сорыйлар. 5 минут перезвонили и сказали, что это инвестиционная компания. Начинается инвестиция 12 тысяч рублей. Вы можете сегодня прям положить, перевести деньги, и спустя какое-то время, там раз в 2 недели, будут приходить вам 15-25% прибыли. Ир белән хатын бу сүзләргә ышанып 12 мең сум акча күчерәләр. Берничә көннән соң шалтыратып кредит алырга тәкъдим итәләр. Билгеле, булар 900 мең сум күләмендә кредит алып, 25% кире кайтыр дип ышанып, бу сумманы мошенникларга җибәрәләр. С под учетом того, что будут инвестиции, она будет получать от них прибыль по 25% каждый месяц. В итоге они прекратили выходить на связь. Шулай итеп, яшь гаилә 912 мең сум күләмендә акчаларын мошенниклар кулына тапшыралар. Агымдагы елның 9 аенда полиция бүлегенә 52 гариза тапшырылган. Мондый төр җинаятьләрнең ачылуы якынча 20% тәшкил итә.